Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, эфирда татарлар тапшыруы. Без төрле ил төбәкләрдә гомер итүче милләттәшләребезнең яшәешен, көн күрешен, тормышын яктыртабыз. Бүген безнең программада Шәхесләр сәхифәсендә Хәмдүнә Тимергалиева. Мен чыгу белән халык дәррәү күтәреп алдык. Моныем вступлением на ура үтте. Изге эштә кыенлыклар да юк түгел. Шәфи авылыннан үз хәбәрчеләребез. Материал да бар, акча да бар. Сана кеше итми. Кеше кирәк. Татар халкының тамыры авылларда. Дөнья буйлап татар авылларын барлыйбыз. Хәзер без Татарстанның Балташ районында. Тапшыруыбыз ахырында тарихи ватан сәхифәсе. Сары чәчәк, кайту, шияле тау, халык җырларын үзе табып эшкәртеп, яңаша башкарган җырчы ул. Галигә барам әле дисәк, сүзебез кем турында барганын шунда ук аңлап та алгансыздыр. Башкортстанның Борай районы Котлыяр авылы кызы Хәмдүнә Тимергалиева 1976 елда Казанга килә һәм башкала тамашачысының күңелен яулап ала. Күпләрнең ашына таракан булып төштем ди үзе. Бу арада ул китап бастырып чыгару белән мәшгуль. Басма якын арада дөнья күрәчәк. Шулай итеп, Шәхесләр сәхифәсендә Татарстанның халык артисты Хәмдүнә Тимергалиева. Хәмдүнә Тимергалиева бакчасында җәй буе тора, урамнан йокларга гына керәм ди. Кыяр, помидор, чөгендер үстерә ул, агачларда слива, алмалар өзелеп төшәргә әзер утыра. Кыскасы, бакчада һәр нәрсә бар. Азап-азап үземә җитәрлек барысында утыртам. Иренмим мен. Авыл баласы җирдә казынырга кирәк инде миңа. Нәкъ менә авыл кызы булуы аны халыкка тагын да якын айткандыр. Бала чагында бик шук була. Гел әтисе белән бергә арбасына утырып йөргән. Сәйдгали абзый бик укымышлы булган, матур җырлаган. Каразерек дигән авыл бар. Теге Бурайдан кайткан вакытта тау башына менеп әткәй чанага утырып кайта, я арбага утырып кайта. Кичке тавышында кая китә бит. Әткәй шуннан җырлый башлагач та безнең йорттагы әтебез Журбай исемле ул сикергәли башлый. Әнкәйтә, атагыз кайта балалар, аны ташланмагыз. Хәмдүнә Тимергалиева үзен белә башлаганнан бирле җырлый. Тик сәхнәгә бары 9-10 сыйныфта гына чыгарга насыйп була. Моңа кулак баласы дигән тамга сәбәпче. Шушы әткәйне атарга сүз иттергән кешенең килене, килен кеше бит. Тыңламый булмагандыр. Шунда укыдым мин. Мәктәптән соң дәресләр беткәч мине алып кала. Отаң нәрсә сөйли, аның нәрсә сөйли. Берсендә шул хатлы ашыктым, иртән чәй эчеп кенә киткән кеше. Ашлыкка чыдай алмыйча җылыйм. Анан мине концертларга катнаштырмады шушы Хаҗар апа. Җырлыйсы киләдер. Концертлар көнне мин җылыйдыр. Монысы әле баласы мичтә икән анасы диләр. Кимсетүләрне әле киләчәктә Казанга килгәч күрергә язган аңа. Тик моңарчы Хәмдүнә Сәйдгали кызы Уфа автомат телефоннар станциясендә монтажчы булып эшли башлый. Тимергалиевлар нәселе элемтәчеләр булган бит. Чыбыклар ялгаганда да җырлый ул. Апасы ишетеп алып Стәрлетамак училищесына алып бара. Укыган вакытта менә шушы минем укытучым булды вокалдан Виктор Алексеевич Авдеенко. Ул Мәскәүдә Большой театрда эшләгән. Тимергалиевлар дистәләгән умарта тоткан. Бер вакыт балаларга килгән Казан артистлары җырчы кызны башкалага чакыра. Хәмдүнә Тимергалиева 1976 елда филармониягә килә. Тыңлыйлар һәм язмышын хәл итә башлыйлар. Ишек төбендә бер кеше утыра. Миңа игътибар итмәдем инде. Шуннан Шагиев борылды да, "Я нәрсә эшлибез?" ди. Ишек төбендә утырган кеше аңа борылып та карамый. Шуннан алырга кирәк, самородок бит бу ди. Бу бит җырлый ди. Шуннан Ильяс абый белән урамга чыккач, сорадым. Ильяс абый мен әйтәм, теге ишек төбендәге бәләкәй урындыкта утырган кеше кем ул дип сорыйм. Илһам Шакиров ди. Тәннәрем эсселе суыклы булып китте. Хәмдүнә легендалар белән эшләү бәхетенә ирешә. Эмиль Җәләлетдинов төркемендә җырлый башлый. Аннан Габдулла Рәхимкулов, Илһам Шакиров, Зиннур Нурмөхәммәтов төркемендә эшли. Җырларга чыккач, үзем җырлыйм, үзем бер күзем белән карыйм, кулис артында Илһам абый тыңлап тормый микән дип. Настолько дулкынланып, Габдулла абый да минем өчен бигрәк әйбәт булды. Җырла кызым.
Жырласаң гына бүтін ауырлықны жеңәсең дидер. Гастрольләр белән Архангельскидан алып Кытай ишегенә кадәр баралар. Россиянең Сахалин, Владивосток шәһәрләрендә генә булмый. Ул вакытта Урта Азия, Кавказ илләрен айкап чыга. Соңгы елларда Төркия, Италия, Австралиядә була. Булмаган җирем бик сирәктер. Татарстан, Башкортстанның шәһәрләре, авылларына җәяүләп үттем дисәм дә була. Мал ташый торган грузовой машиналар бар бит, такта суккан. Шундай машиналарда да йөрдек, Беларусь арбасында да йөрдек. Ул бөтен ирешкән уңышларына үзенең көче белән иреште. Чын-чынлап хезмәт куеп. Ул халыкка күпме яңа җырлар кайтарды. Ул залларны тутырып халык җыя, гөрләтеп куллар чаптырып концертларын үткәрә. Шундай җырчы белән горурланмаска мөмкинме юк. Уф йөрәгем җырын Перемнан, Картуфны Сергач татарларыннан алып кайта. Аларны гастрольдә йөргәндә отып ала. Ул үзенең кишле энергетикасы белән үз янына топлый белә иде бөтен кешеләрне. Илһам абый белән эшләгәндә нәрсә әйтәсем килә? Ул үзе шушы бик остазыбыз биеклегенә тартылды. Илһам абыйбыз да Хәмдүнәне бик тә хөрмәт итә иде. Чөнки Илһам абый күрә кемнең нинди талантлы икәнлеген. Әлбәттә, андый уңышлы кеше янында көнләшүчләр дә күп була. Хәмдүнә апаны да еш кыерсыталар. Килгән вакытта теге мондай арслар средасын белмим. Теләсәчен мыскыл итә башладылар, мин отпор бирә башладым. Бер-ике музыкантны да кыйнадым. Исемен әйтмәйм, бер ведущий артистны да тибеп очырдым. Булды. Хатын-кыз буларак та мыскыл итәргә тырыштылар, җырчы буларак бөтенләй юкка чыгарга тырыштылар. Өстеннән жалоба язып, Илһам абый группасында эшләгән вакытта булды. Шушы шикаят аркасында аңа Илһам Шакиров төркеменнән китәргә туры килә. Җыр һәм бию ансамбленә күчә. Шул вакытта филармониядә конкурс игълан ителеп, беренче урынга чыга. Аны 12 ел эчендә филармониядән 20 тапкыр кумакчы булалар. Тик килеп чыкмый. Үзен кимсетергә юл куймаса да, кайткач рәнҗеп елаганнары әле дә исендә. Җырлап торган җирдә аккомпанементлар сүнәдер. Ярый тавышым зур җырлап бетерәм. Шуннан менә энекәшем Илһам Шәриф минем группага эшли башлагач, мин шул нәрсәдән котылдым. Илһам аппаратура янына контролировать итәргә чыга. 25 жыл біз бірге қызмет етеміз. Хамма патроны нәрсе айтасы келе, ол біріншіден бүйік шәхіс, екіншіден болған кіші, болдырған шәхіс. Biz onun bilen bir zamanda başladık. Büyük ağırlıkları bilen. Bizim her bir adımımız gözetu astındaydı. Bizni teke sanat kengeşmeleri tekşire, radyolar uzdırmay jırlarını. Şuna karamastan da mesela Hamdüne bir jır tabı alıp kele yazdıra. Ey malay basın uzdırma ıskamat aşalar deyip de silep koya. Dağın birini alıp kele. Mine şulay itirip baskış adım atlı alga taba bardı olur. Җомга җырын радиога кертмичә азаплыйлар. Рафаэль Ильясов беркемгә белдермичә аны исемлеккә кертеп җибәрә. Мәскәүдә җырлатырга дигән карар чыгаралар. Гомумән, тормышында яхшы кешеләр, үз эшләренең осталары күп очрый. Шамил Зинурович, бу шулай 50 яшьлек юбилеемда һәр концертыма сары чәчәк күтәреп киләдер, сары чәчәк җырымны яртадыр. Бу искиткеч яхшы кеше бу. Менә кызганычка бер кыска булды. Сәнгатьтә кешенең йөрәге чыдамый. Хәмдүнә Тимергалиева 2 тапкыр кияүдә була. Беренче ире вафат. Аны югалтканнан башлап бер 10 ел башымны күтәреп карый алмадым дөньяга. Кеше дә күрмәдем агышларның матурлыгында, дөньяның матурлыгында. Менә шуны җырым коткарды шул хәлдән. Беренчесен мин гомер буе сагынып яшәдем. Икенчесен телгә аласым килә. Хәмдүнә апа сәхнәбезнең күрке. Соңгы арада китап бастыру белән мәшгуль әле. Ул сентябрьдә дөнья күрәчәк.
Менә 10 ел уйлап йөрдеп, быел тормышка ашты инде, бик зур рәхмәтлемен Гөлназ Шәйхигә. Әлбәттә, ул китапның бер өлешен үзе язды. Икенче өлешендә менә аның хезмәттәшләре, иҗатдаш дусларының фикерләре урын алган, һәм инде татар матбугатында чыккан язмалар, кызыклы язмалар урын алды. Китапта җырчының бала чагыннан башлап бүгенгә кадәр тормышы сурәтләнгән. Шунысы хәзер үк билгеле, Хәмдүнә Тимергалиеваны авыр чакта да, бәхетле мизгелләрдә дә һәр вакыт җыр узатып барган. Беләсезме, мин үземне бәхетле саныйм, мине халык кабул итте. Иң зур бәхетем шушы. Теге усал дисәләр дә, усал түгел мин. Но килсәләр, төнлә керә башласалар, балтам бар. Себердә, тайгада Агафия бар да, монда Казанда урманда Хәмдүнә бар. Ана кире борыш. Әгәр дә килеп кергән кеше була икән, борыш күзенә сибәргә. Әнә шундый шаян күпләр аның турында кырыс дип уйласа да, чынлыкта нечкә күңелле, ачык, кызыклы шәхес ул татар җыры легендасы. Илгир Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Удмуртияның Юкамен районында 5-нче мәчет салына. Бу юлы Шәфи авылында. Анда 100дән артык йорт исәпләнә. Балалар бакчасы, башлангыч мәктәп, клуб, кибет, фельдшерлык пункты эшли. Инде киңәшләшеп мәчет күтәрергә булганнар. Шәфи авылы халкы бердәм. Әмма бу изге эштә кыенлыклар да юк түгел. Анда үз хәбәрчебез булды. Шәфи авылына тарихи мәгълүматлар буенча 1859 елда нигез салына. Сөйләренә караганда, Тегермән авылыннан Сәфи исемле ир-ат урманда одаша. Юл эзләп, шишмәләр күп булган шушы ачык җиргә килеп чыга һәм яшәп калырга ниятли. Гаиләсен, ир туганнарын алып килә. Авыл атамасы да башта Сәфи булып, тора-бара Шәфигә үрелә. Халыкның шактые Тегермән авылында кебек үк Арсланов фамилиясын йөртә. Ассаламу алейкум. Мәчеткә таба киттегезме? Мәчетнең әле диварлары гына бар, быел керешкәннәр. Догалы беренче гыйбадәтхана торган урында күтәрә башлаганнар. Әмма Наралы Җәмигъ мәчете Шәфидә 1901 елда ачыла. Аның урынында хәзер фельдшерлык пункты. Авылның указлы мулласы Хатип Бикмансуров репрессиягә эләгә. 30 елда мәчетне мәктәп итәләр. 60 елда тәмам тузы сәбәпле сүтәләр. Киров өлкәсе Нократ авылыннан килгән мәзин Нигъмәтҗан Сәлиев нәселе вәкилләре әле авылда бар. Дин тотам, китапларым бар, Ясинда, Коръанда, кимен үземә, идәгенә. Шуңа да мәчетебез тизрәк ачылсын иде диләр шәфилеләр. Починки авылы имамы Рөстәм Бузанаков һөнәре буенча төзүче. Юкамен районының 4 авылында мәчетләр күтәрүдә катнашкан. Мәчетләрне төзегән вакытны барып караганбыз Болезнь районында, андан сакланып калган мәчетебездә шул конструкциялар агач ничек бәйләнгән, ничек алар манарасын төзгәннәр. Һәм аны үзебезгә мәчет төзегән вакытны шул белемнәр белән без кулландык. Кыенлыклар да юк түгел. Диварларны ижаудан килгән төзүчеләр күтәргән. Авыл халкы да катнаша, әмма күбесе инде өлкән яшьтә. Түбә ябучыларны таба алмыйлар. Материал да бар, акча да бар. Сана кеше итми. Кеше кирәк. Арада республика мөфтие вәкиле дә мәчет төзелешендә туган кыенлыкларны күңеленә салып бара. Үзәктә дә киңәшләшерләр. Төзүчеләргә торыр урын ярдәмчеләр булыр ди Насир Арсланов. Үзе шушында туып үскән, авылын кабат мәчетле итәсе килә. Шәфи халкының яртысы татарлар, дини бәйрәмнәр күп тауза, зур булмаса да урын җитә. Мәхмүдә Арсланова монда дин сабакларында алып барган. Яш малайлар, якшәмбе көнне генә клубка килгән әле, бала өйрәнәләде. Дулаларны өйрәнде. Альфия апа Халидова безне укытта юздан килеп, аннан әкрен-әкрен башладык. Аятларны өйрәнергә, Коръәннәрне укымага әкрен-әкрен өйрәтә инде, тырышабыз инде, намазларга бастырды. Без килгән атнада клубта Корбан мәҗлесенә җыелдылар. Һәр кайсы сый-нигъмәт белән килгән. Вагыз тыңладылар, алга таба төзелеш эшләрен ничек алып бару турында да киңәшләштеләр. Ихластан башлап, булышып йөрүчеләргә рәхмәт хатлары тапшырыла. Бабаларыбыз белемле булганнар, безгә дә ныклап торып, дингә кайтырга вакыт диләр Шәфидә. Мәчетсез калганнарына 90 ел, бу бер гасырга якын дәвр, әмма дин югалмаган. Җыелулары, зиратларын бер дигән тәртиптә тотулары шуңа дәлил. Яңгыр да туктап торып, бу көнне төзелеп ятучы бинада өйлә намазы укырга мөмкинлек бирде. Манарасыннан азан яңгырап, сафлар тагын да тулырак булырга язсын. Удмуртияннан Фәнзилә Салихова, Татарлар.
Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Татар халкының тамыры авылларда. Дөнья буйлап татар авылларын барлыйбыз. Хәзер без Татарстанның Балташ районында. Тапшыруыбыз ахырында тарихи ватан сәхифәсе. Татар халкының тамыры авылларда. Без татар авылларының яшәеше хакында һәр даим җиткереп торабыз. Чит ил, чит төбәкләрдә һәм әлбәттә Татарстан Республикасының да күп кенә районнарында булабыз. Аларның тарихы, шул тарихны теркәп баручы, язучылар, төбәк тарихын өйрәнүчеләр белән очрашабыз. Моңарчы беркем белмәгән, ишетмәгән күренешләргә дә тап булабыз. Сүз Ләйсәнә Садретдиновага. Дөнья буйлап татар авылларын барлыйбыз. Хәзер без Татарстанның Балташ районында. Әлеге районда 90-га якын авыл исәпләнә. Билгеле, аларның һәммәсенең тарихы өйрәнелә. Хәзер без Карадуган авылында. Менә бу Бакый күле буенда, аның да үз тарихы. Балташ районы үзенең тарих язучысы шәхесләре белән данлыклыдыр ул. Безнең инде түбән кенә авыл тарихы турында китап бар. Кенәбаш авыл тарихы язылган китап бар. Сибир юлы тарихы язылган Карадуган китабы бар. Менә инде Таузар авылы турында китаплар, Хәсән Шәйх авылы турында китаплар чыкты. Аларның күбесенең авторы менә шушы нигездә яшәгән мәрхүм Бакый Шәймулла улы Зиятдинов иде. Аның тормыш иптәше Мәдинә Гафуровна Зиятдинова да шушы эштә аңа аркадаш булды, теләктәш булды. Аның да тарих турында язылган бик күп мәгълүматлы материаллары бар. Бакый Шәймулла улы Зиятдинов исеме татар дөньясына яхшы таныш. Район авылларыбыздагы андый кешеләр бармак белән генә санарлык һәм бик кадерле. Билгеле очрашуларыбыз да кызыклы, тыңлаган саен тыңлыйсы килә. Мәдинә апа безгә ире Бакый Шәймулла улы белән ничек шушы төбәк тарихына кирип китүләре хакында сөйләде. Ә бит ул шулай ук халкыбыз тарихы. Муса Җәлилгә инде ул акланып, премияләр бирә башлагач, 1956 ел бу. Мин инде 50 елны укыта башлаган идем. Бакыйда минем ирем буласы егеттә, без икебез бер мәктәптә бер көнне Бакый учительский институтны бетереп, минем ирем инде, мин педучилище бетереп, бер көнне приказ алып, без бер үк мәктәпкә килдек. Менә шунда беренче танышу булды безнең. Аның зәп-зәңгәр күзләре әсир итә Мәдинәне. Алар икәү мәхәббәт дигән гаҗәеп тойгылы дөньяда яши башлыйлар. Күркәм гаилә коралар, хезмәтләре бергә булу тагын да якынайта. Инде Мәдинә апаның фикерен дәвам итсәк, Муса Җәлил акланганнан соң, аларның мәктәпләре шәхеснең исемен горур тотар өчен күп кенә эзләнүләр, очрашулар эшли, мәгълүматлар җыя, Оренбург өлкәсенә баралар. Мәктәпнең бер бүлмәсен Җәлилгә багышлап музей эшлиләр. Экскурсиялар башлана, нәтиҗәдә Мортаза бай йортын музей итеп ачалар. Зиятдиновлар гаиләсенең ныклап үз төбәк тарихларын өйрәнүләре шуннан башлана да инде. Карадуган Сибир тракты юлына урнашкан. Шуны актара башлады Бакый. Архивларда утыра, Мәскәүнекенә, Казанныкын үтте инде ул. Кировка бардык, мин белән бергә инде, чөнки мин гарәпчәне дә укый беләм. Мин гарәпчәсен укыйм, ул ниләрен башкаларын җыя. Бөтен юлы буйлап почти йөрде инде ул аны. Нәтиҗәдә Сибир тракты музее, аннан Бөек Ватан сугышына багышланган бүлмә, ә инде эзләнүләр ипләп кенә китап битләренә төшә һәм яңа басмалар барлыкка килә башлый. Таузар иле, Пәри иле, Каратай иле дип кушканнар теге нидә генә. Борынгырак авылларга гына. Бу урында Карадуган авылы тарихына да күз ташлап, атамасы хакында беләсе килде. Беренче безнең Карадуган авылы турында инде 1602-1603 елда Иван Болтинның китабында, Казан ханлыгы алынганнан соң чыккан китапта әйтелгән Карадуган авылының яртысында керәшеннәр, яртысында мөселман халкы яшәгән инде, һәм мөселман халкы керәшеннәрне үзләренең кара туганнары дип атаган дигәннән чыккан дип әйтә. Ә галимнәр инде әйтүе буенча кара төньякны һәм төньякта яшәүче Дуван кабиләләре яшәгән дип әйтәселәре килә инде галимнәрнең. Әйе, Карадуган бай тарихлы авыл. Шул үткәннәрне өйрәнеп, мирас дәвам итүчеләр белән очраштык без. Әлеге музейда шәҗәрәләр дә туплана.
Балташ районында нәсел шәҗәрәләрен беренче булып төзүче ул да булса Бакый Шәймулла улы Зиятдинов. Үзе исән вакытта ул 60-ка якын кешенең нәсел шәҗәрәләрен төзеде. Безнең әти бер кайчанда вакытын бушка уздырмады. Ул һәр вакыт нәрсәдер язды, эзләнде. Менә аның шушы эзләнүләреннән дөньяга бик яхшы эчтәлекле әйбәт китаплар килеп чыкты. Менә аның 11 китабы дөньяга чыкты. Ул авыллар тарихлары буенча. Кыскасы, халкыбызның затлы улы Бакый Шәймулла улы Зиятдиновның эше дәвам ителә. Тарих була шул вакытта язылса. Шуның өчен мин һәрбер язган язмамның числосын куям. Ташламагыз, бу кирәк дип язып та куям. Ләйсәнә Садретдинова, татарлар, Карадуган авылы, Балташ районы. Татарлар тапшыруы сәхифәләргә бик бай. Алар яңарып, үзгәреп торалар. Кайберләрен вакыт узу белән кабатлап та күрсәтәбез. Бүген игътибарыгызга тарихи ватан сәхифәсе. Казанның истәлекле урыннары, биналарына сәяхәт кылып алыйк әле. Тукай урамы 73-нче йорт адресы белән урнашкан бина элеккеге татар укытучылар мәктәбе. Безнең көннәргә кадәр әллә ни зур үзгәрешләр кичермичә сакланган. 2 катлы таш йорт сәүдәгәр Яков Бутягинныкы. 18-нче гасыр азагы, 19-нче гасыр башында барокко тәэсирендәге классицизм стилендә төзелгән. 1876 елдан 1917 елга кадәр бу бинада татар укытучылар мәктәбе булган. Казанда татар укытучылар мәктәбенең беренче директоры итеп танылган мәгърифәтче Мөхәммәтгали Мәхмүдов сайланыла. Мәктәп 4 курс белем бирүдән гыйбарәт булган. Укучылар шушы бинада яшәгәннәр. Биредә рус теле һәм әдәбияты, татар теле, география, педагогика, дин дәресләре укытылган. Мәктәп башлангыч училищелар өчен укытучылар әзерләгән. Биредә Каюм Насыйри, Шиһабетдин Мәрҗәниләр белем биргән. Мәктәпне тәмамлаучылар арасында шагыйрь Сәгыйть Сүнчәләй, татар театрына нигез салучыларның берсе Ильяс Кудашев-Ашказарский, данлыклы революционерлар Мирсәет Султангалиев, Хөсәен Ямашевлар бар. Революция мәктәп тормышына зур үзгәрешләр алып керә. Укытучылар семинариясе итеп үзгәртелә. Сугыш вакытында Эвако госпиталь була. Совет чорында Казанның Идел буе районы пионерлар һәм укучылар йорты итеп үзгәртелә. Кайбер мәгълүматлар буенча биредә балалар бакчасы да булган. Бүген әлеге бинада татарча белем бирүгә юнәлтелгән 30-нчы лицей. Татар халкы бөек һәм булдыклы халык. Киләчәгебез якты һәм өметле булсын. Сау булыгыз.